Россия Федерациясының төрле төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче татар яшьләре арасында милли байлыкны саклау, үстерү, туган телгә һәм халкыбыз тарихына кызыксыну уяту максатыннан төрле чаралар үткәрелеп килә. Шундыйларның берсе Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы Татар федераль милли мәдәни автономиясе Идел яшьләр үзәге белән берлектә үткәрелүче татар яшьләре көннәре. Шул уңайдан оештыручылар матбугат конференциясендә очрашып, 14-18 сентябрьгә кадәр Идел яшьләр үзәгендә узачак чара турында сүз алып барды. Төрле төбәкләргә, илләргә таралып яшәүче яшьләрне туплаучы, аларга яңа мөмкинлекләр бирүче мәйданчык булып тора. Татар яшьләре көннәренә 30 төбәктән 180 делегат килер дип көтелә. Быел татар яшьләре көннәре 31-нче тапкыр үткәрелә. 31-нче татар яшьләре көннәре менә шушы якын арада башланып китә. 14 сентябрьдә аның ачылышы. Без уйлап торабыз 30 регионнан безнең яшьләребез килергә тиеш дип, 180 яшь кешебез Идел яшьләр лагерында һәм инде берничә көн эчендә алар менә шул җыелышып, матур итеп аралашачаклар. Минемчә, шуның кадәр ел яшәп, үзен югалтмаган һәм хәзерге дәвергә кадәр килеп җиткән шундый мәртәбәле чара, минемчә, ул игътибарга лаеклы дип саныйм. Күп яшьләребез, читтәге татар яшьләре, үзебезнекеләр анда төрле чараларда катнашып, ныгып һәм үзләре дә менә актив татар тормышына кереп киткән яшьләребезне әзерләде бу татар яшьләре көннәре.